Салам дуслар, карантин, пандемия вакытында мин генә түгел, сез дә күп әйберләрне интернет аша ала башлагансыздыр дип уйлыйм. Иң популяр сату майданчыклары әлбәттә ул eBay, AliExpress, Kazan Express, Озон һәм Wildberries. Без тикшерү үткәрдек һәм әлеге майданчыкларда Татарстан җитештерүчеләренең продуктларын алып булу һәм булмавын билгеләдек. Ну ачо, өйдән чыгарга ярамаганда Кукмараның киез итекләрен, Бәхетленең татлы чәкчәкләрен һәм инде әлбәттә Нәфис косметикасының ак каен шампунен без каян да булса алырга тиештер бит инде. Кстати, сез әлеге онлайн кибетләрнең кайсы белән күбрәк кулланасыз һәм алардан Татарстанда җитештерелгән продуктларга заказ биргәнегез бармы? Комментарийга языгыз әле. Безнең рейтингның 5-нче урынында Kazan Express кибете урнашты. Мондый исемле кибеттә әлбәттә безнең Татарстаныбызда җитештерелгән продуктлар күп булырга тиеш кебек. Әмма кызганычка каршы сайлау мөмкинлеге зур түгел. Ә менә Кытай товарлары анда җитәрлек. Татарстан товарларына килгәндә шәк, татар китаплары, Татарстан Республикасы эмблемасы төшерелгән сувенирлар һәм Акульчевтан татлы ризыклар табылырга була биредә. Шунсы сөендерде, Казанның Сәләт Store брендыннан татар язулары төшерелгән кием салымнарны биредә табырга була. 4-нче урында безнең Wildberries. Биредә Кукмара киез итекләре һәм Кукмара савыт сабасын, Бәхетле продукциясын, Нәфис косметикс продукциясын, шулай ук Чаллыдан текстиль һәм Бәдрәф кәгазе кебек товарлар да бар. Һәм инде әлбәттә татар китап нәшрияты китапларын, Акульчевтан тәмтымнар һәм инде Татарстан Республикасы эмблемасы төшерелгән төрле сувенирларны да Wildberries'та табырга була. 3-нче урында безнең AliExpress. Әйе, биредә шулай ук безнең Татарстаныбызда җитештерелгән товарларны табырга була. Алар арасында әлеге дә баягы Кукмара савыт сабасы, Нәфис косметикс продукциясе, машиналары һәм инде Яшел Үзән һәм Чаллыда җитештерелә торган Позис һәм Хайер суыткычлары. Шулай ук Чаллының Восток сәгате, татар чәйләре, татар дәреслекләре, хәтта Татарстан гербы белән Татарстан флагларын да табырга була AliExpress'та. 2-нче урынны билгеләргә вакыт җитте бит дуслар. Ә 1-нче урында кем дип уйлыйсыз? Үзегезнең фикерләрегезне комментарийга языгыз әле. Американың eBay компаниясе безнең төпле 2-нче урынга лаек булды. Онлайн кибеттә шулай ук Татарстанның эре брендларыннан товарлар табырга була. Кукмара савыт сабасы, Нәфис продукциясе, Кама түбән машиналары, Чистай сәгатьләре. Белмәгән булсагыз, Чистайда сәгать тә ясыйлар. Позис һәм Хайер суыткычлары да биредә сатыла. Татарстан сувенир продукцияларыннан татар значоклары, истәлекле тәңкәләр, Татарстан машиналарына номер билгеләре, истәлекле открыткалар, Татарстан банкнотлары һәм инде борынгы татар пычакларын табырга була. Тик кызганычка каршы биредә без Татарстанда җитештерелгән чәкчәкләрне таба алмыйбыз. А так хотелось Америкадан чәкчәк заказать итәргә. Рейтингны Россиядә иң популяр интернет кибетләрнең берсе булган Озон җитәкләде. Биредә Татарстанда җитештерелгән иң күп товарлар тәкъдим ителгән. Савыт сабаларда, суыткычларда, Кама тәгәрмәчләре, Чистай сәгатьләре, Чаллы текстиле һәм кәгазе, татар китап нәшриятыннан китаплар, түбәтәйләр, яулыклар, сувенирлардан пазллар, шинаяклар, тәңкәләр һәм башка бик күп товарлар бар. Үзегез күреп торасыз дуслар, әлеге кибеттә безнең сайлау мөмкинлеге дә бик зур һәм инде әлбәттә аларның доставкасы да бик тиз эшли. Шуңа күрә Озон кибете бүген безнең 1-нче урында тора. Нәтиҗә итеп шунысын әйтәсе килә. Кызганычка каршы әлеге площадкаларда безнең Татарстаныбызда җитештерелгән татар милли киемнәреннән киенгән курчакларны, татар милли киемнәрен таба алмадык. Кем гаепле? Интернет кибетләр үзләреме яки инде җитештерүчеләрме? Бәлки Татарстанда чыккан товарларны сатып алырга теләмиләрдер. Сораулар күп, җаваплар юк. Бәлки сездә берәр төрле фикерләр бардыр. Әлегә сау булып торыгыз. Пока-пока.